Таныш кеше. Кабан күле буендагы гүзәллек чынбарлыктан башка яссылыкка күчә. Кыз күзләрен йомып тирән итеп сулыш алды. Бар манзара вак кисәкләргә таралды да, сулыш юлы аша үтеп, баш миендә яңадан бер сүрәткә җит алды. Ә инде башта оешкан сүрәтнең иге дә, хәтта чиге дә юк. Кысалар белән кысылмаган, чикләр белән чикләнмәгән ул. Күз диләр, күрә диләр. Күңелнең ничек күргәнен белмиләр. Сүрәт кагаз куенына чума. Менә шул сулышны чыгарып бетереп маташканда, нәкъ аның турысына килеп чилт-чилт фотога төшерә башлаган берәү үзенә җәлеп итте кызны. Сөембикә ирексездән башын күтәрде. Борылуы булды, теге чилт-чилтнең барып төшүе булды. Юк, кызның карашыннан түгел, кисәк кенә килеп чыккан баканың куркыныч кычкырып җибәрүенә. Кыз сикереп торып булышырга ашыкты. Егетнең кулы белән ясаган кирәкми ишарәсен күрүгә, кире үз урынына атлады. Утырып, сулышын чыгарып бетерү белән шөгыльләнергә кереште. Егет кызга игътибар бирмәскә тырышып, әле бер, әле икенче камышны фотога төшергән булды. Гафу итегез, егет сүрәтен ясау минем планнарда юк иде. Сөембикә гади авыл кызы. Йөзе күңеленең көзгесе иде аның. Ни уйласа, шуны укырга мөмкин. Гел күңелендә ни йөртсә, шуны әйтте. Моның өчен бик еш үкенсә дә, кайчак оялса да, кайвакытларда пешерсәләр дә, күңеленә дә, теленә дә сөзгеч куя алмады. Әллә теләмәде генә шунда. Итмибез. Бака оясына арт белән утыру да минем планнарда юк иде. Утырдым шул. Тормыш шундый инде, планнарны әлдән-әле үзгәртеп торырга туры килә. Бәлки, тормыш шулдыр ул, планнарның әлдән-әле үзгәреп торуыдыр. Кызның ботка болгатырга яратучыларны җене сөймәде. Менә эше белән алдырсын ул кеше. Чырайына язылган инде, татар дип. Русча тырылтый. Их, бер генә татар кешесен очратасы иде. Татарча сөйләшкән татар кешесен. Сөембикә иртәгә тулай торакка урнашырга дигән көнне Казанга килде. Туганнарында әйберләрен калдырып, яраткан урыны Кабан буендагы тал төбенә килеп утырган мәл иде бу.